Газета журналларда нинди темалар үстінлік ите, татар оқушысын нәрсә жәлеп ите. Әлігі сұрауларға жауап матбуғат күзәтуі сәхифәсінде сөзіні журналист Меңназым Сәфәровқа берем. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Күпләребезнең тормышына үтеп кергән социаль челтәрләрнең берәм-берәм юкка чыгуы инде кайберәүләр бизә башлаган традицион, күнегелгән газета журналларының әһәмиятен тагын арттырды. Әйдәгез шуңа сөенә аларны күзәтеп китик әле. Ватан Татарстан газетасы безне дөньядагы тарткылашлардан җиргә тартып төшерә. Язгы ташу, су тавышы кемгә шатлык, кемгә мәшәкать. 2-3 көнгә дә алдан әйтеп булмаган заманда язгы ташуны шул чуаш карты кебек кенә фаразларга кала инде. Я баса су, безне я басмый. Татарстан Дәүләт Советы полициягә ярдәм кирәк дип Россия хөкүмәте башлыгына мөрәҗәгать иткән икән. Полициягә генә түгел, барыбызга да ярдәм кирәк бүген. Шуны аңлаган Россия президенты әнә пенсияләрен һәм бюджеттагыларның акчаларын арттыру җаен табырга кушкан. Шул ук Татарстан газетасында бер танылган фермер халыкка югарыдан ярдәм көтеп ятмаска, үзен үзе кайгыртырга чакыра. Буш яткан бакчаларга бәрәңге утыртырга, җирдәшләргә иренмәскә чакыра ул. Шул фермер арбасына утырырга туры килмәгәй дип уйлап куясың әлеге язманы укыганда. Сары төсне торган сайын ешрак кулланучы Шәһри Казан газетасы үз укучыларына түгел, барыбызда шаккатырлык хәбәрне беренче битенә чыгарып биргән. Доллар Россиядә юкка чыгачак. Матрас астында берәмтекләп җыелган долларларым да, евроларым да юк дип җавап кайтарырга ашыкмыйк. Андый хәл була калганда, шул ук банкага салган яки яшереп куйган рубльләр бездә зыян күрәячәк дип кисәтә анда икътисади өлкәсендәге белгечләр. Ләкин язманы алга таба укый башлагач, кайбер нечкәлекләр аңлашыла башлый. Баксаң, доллар Россиядә йөрми башлаячак дигән сүзне газета хәбәрчесе үзләре белән берничә ел хезмәттәшлек итүче күрәзәче Алсу Газимҗанова әйттергән икән. Багучыларга безнең халыкның мөнәсәбәте ачык итеп әйтелсә дә, бу юлы Шәһри Казан газетасы Алсуның моңарчыда киләчәктә безне ниләр көтәсен дөрес әйтеп биргәнлегенә ышандырмакчы. Дөньяда моңарчы күз алдында китереп булмаган вакыйгалар барганда бернинди дә булмас дип кире кагып булмый. Әнә гомере буе байлык җыйган миллиардерларның берсе санкция дигән хәтәр җәтмәгә ләгеп, Лондон кадәр Лондонда 14 миллиардлык акчасын файдалана алмауыннан зарлана язган. Монда тагын да шул атым юк урамда, кайгым юк буранда дип кенә сөйләргә кала. Әмма атыбыз булмаса да, кара көннәргә дип җыйган сумнарыбыз бар. Ул акчаны бүген нишләтергә дигән сорауга җавапны Сөембикә журналы бирергә тырышкан. Андагы белгечләр ничек итеп әлдән-әле акчага кагылышлы проблемаларга килеп төртелмәс өчен үзләренең ышанычлы, акыллы киңәшләрен биргәннәр. Ләкин тормышта бит акчадан калган проблемалар гыйбрәтләр җитәрлек. Мин үзем шул ук Сөембикә журналындагы Олпат Галим Лерон Хамидуллинның «Улы юлның сикәлтәләре» дигән язмасын бер тында укып чыктым һәм гаҗәпләндем. Үзелеп яратмыйча зур язучы Галимҗан Ибраһимовка кияүгә чыккан Өммегөлсем апа Мөхәммәдова турында мин күп нәрсәне белмәгәнмен икән. Газета журнал менә шундый ачышлар ясар өчен кирәк тә инде ул. Тормышта һәр вакыт гаҗәпләнеп, ачышлар ясап яшәргә ясый дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик.